Сәлем, қадірлі Татмус ТВ телеканалын яратып қараушы тамашашыбыз. Янәдән сезне Татар эстрадасының шәп яңалыклары белән таныштырырга ашыгам мин, Ринат Тей. Бу чыгарылышта шулай ук яңа клипларны да тәкъдим итәчәкбез. Репортажны күрсәгез, барысына да вакыт килеп җитер. Ашыкмый гына, тәмен белеп кенә карыйк. Башлыйбыз. Җырчылар кайда гына булуына карамастан халкына хезмәт итүне дәвам итә. Моның ачык мисалы Ришат Төхвәтуллин. Узган атнада җырчы үзенең хастахана коридорында пианино каршында җырлап утыруын видео итеп Instagramга урнаштырды. Әлеге вакыйга Казан шәһәренең бер хастаханәсендә була. Җырчы әтисе янына хәл белергә килгән җиреннән үзенең тугры тамашачыларына җыр бүләк итә. Бу күренешкә сыкланмый карап та булмый. Үзе моңлы, үзе ихлас. Әлеге видеоның бер өлешен сезгә дә тәкъдим итәм. TMTV Production белән даими эшләүче Мәскәү шибәре Динар Рәхимова тамашачыларга яңа клипын тәкъдим итте. Серләремне җилләргә сөйлим дип аталган композицияне җырчы үзе иҗат иткән. Мин аны бик озак тәмен белеп кенә яздым ди Динара. Җырның кемгә багышлануын Динара Рәхимова сер итеп калдырды. Ләкин ул башкаларыннан аерылып торуы һәм бу композицияне ныграк яратуын яшерми. Күрәсең, җырын багышлаган кешене дә Динара үлеп ярата. Лейны башкаруында «Малай на белом барсе» клипы хакында узган атнада сөйләгән идем инде. Ә хәзер аның тулы версиясын карарга тәкъдим итәм. Как-то бегал за мной мальчуган, мне пришлось ехать с ним в Шимардан. Нам не нужен седан, баклажан, у нас есть КамАЗ, это мой Татарстан. Малай на белом барсе, малай на белом барсе, кажется мне принцем на коне. Малай на белом барсе, малай на белом барсе, кажется мне принцем на коне. Малай на белом барсе, малай на белом барсе, кажется мне принцем на коне. Малай на белом барсе, малай на белом барсе, кажется мне принцем на коне. Пока шнура в Питере пьет, мы в Сабах копаем огород. Мунчада эти кышкыра сибиреке обругал или просто потерял. Вместо слов I love you мин сине яратам говорю. Мин жырлым сабан туйда, мой Татарстан булдырабыз бергә. Татар эстрадасында тагын бер шибәркәй балкып килә. Рузилә Хәйретдинова. Җырчы иҗаты өстендә ныклап эшли. Ул инде тамашачыларга беренче клипын тәкъдим итәргә дә өлгерде. Әле күрми калган булсагыз, игътибар экраннарга. Йөрәгем түрендә, онтылмый күңлемдә, ул бит син дип кабатлый. Мәхәббәт хакына, сөюләр язына, кайтыклы яңарын кайтык ди. Үткәннең тавышы, аккошлар җырында, булбар маңында ишетә. Өметләр өзелми, вакытлар сизелми, мин сине һаман да бик көтәм.
Татар эстрадасының бердән-бер блондины, башкалардан үзенең харизмасы белән аерылып торучы Гүзәл Идрисованың тормыш иптәше, Өч Баһадир әтисе. Таныдыгызмы? Әйе, әлбәттә, Илназ Бах. Бүгенге шоу-біз репортажының кунагы нәкъ менә ул. Байбулат җырчыны башка яктан ача алырмы? Хәзер күрербез. Ассаламу алейкум, иптәшләр. Әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә. Илназ Бахның җырындагы әлеге сүзләрне истә тотып, вакытыбызны күңелле итеп уздырып яшәргә икәнлеген тагы да күбрәк инандык. Шуңа күрә шоу-біз командасы бүген биредә Форсаж күңел ачу үзәгендә. Барыгызга мәгълүм булганча, бүген бездә кунакта популяр җырчы, Татарстанның атказанган артисты, герой ата Илназ Бах. Илназ, сәлам. Сәлам, Байбулат. Сәлам барча телевизор караучыларга. Алайык зур иттереп күп иттереп әйтмәйин. Ничек хәлләр? Шундан башлыйк әле. Аллага шөкер, хәлләр әйбәт. Менә әле әнидә кунактайык. Җиләкләр җыеп бераз гына табигатьтә инде теге мунчасы бер кеше дип әйтәләр, инде минлек дип әйтәләр, шулай төрле якта төрлечә. Шуларны җыеп бераз менә машинадан по пути сез сине күргәч, синең эндәшкәч шунда кергә булдым. Менә машина дидең, име? Әйт әле, ничә яшьтән машина йөртә башладың? Булай гомумән алганда инде документны төгәл законча алганга 2002 елдан инде машина йөртә башлау инде минем бик балачактан башланды. Абыйларның машиналарын алар эштән кайткан чакта обедта аша бишеп алар бераз гына теге шеремит ала торганнары. Мин шул вакытларда инде мәктәпнең ничәнче бер 7-8 класслар наверное мин уже аларның машиналарын да ашкычларын урлап чыгып китеп йөри торган идем. Бу турда алар белмиләр инде ул вакыттаймы? Ул вакытта белмиләр инде, хәзер кабеләләр. Мен әйт әле дөресен генә, синең теге дөресен әйт, дрифт ясаңа бармы? Дрифтовать иткәнең бармы? Юк, мин аны хәтле үк теге техника белән андай теге нитеп җиргә яратмыйм. Но теге колеялы урман юлларында инде действительно туры килде. Бер вакыт шулай бер кунакка баргач, минем машинага төялдек. Бала чагалар инде и анда башка кунаклар да инде. И шуннан соң инде яңгыр бик каты итеп явып китте. Басудагы үзегез беләсез, анда бит инде теге бераз яңгыр төшсә, ул теге буламыкка әйләнә җир. Менә шуннан барга кирәк икән, чөнки инде сөйләштек, действительно барга уйланган. Менә шул вакытта барганда бер Мәскәүдән кайткан кунаклар бар шулай инде, аларның машиналары да бар. Алар мине башта узып киттеләр. Мин инде шуннан соң тукталып әйтәм, бу машинаны бит үземнекен кешечә тикшереп тә караган юк әле дип, моның теге задний приводларын, передний приводларын баскалап, кушкалап, шунда үземчә икәнем бер заман машина менә туры бармады име? Как нине кнопкасын задний приводны ткач, менә байтыр аркылы барды, именно шу аркылы узып киттем тегеләрне. Барганда менә. Әйбәт булган бу. Тегеләр шаккатты малай. Бу синең теге ялгыш кына килеп чыккан, но профессионал кебек булып чыккан инде. Малай вообще яшап булды. Аны зак сөйләделәр яннар. Менә син бит инде үзең габариты зур булган машинада йөрисең, име? Бүген без синең белән кечкенәрәк машинада йөрәчәкбез. Син әзерме? Аллага шөкер, әзер әйдә. Әйдә, Алла Саллага тапшырып киттек. Выход чемпионов монда. Biraz ona kutamını sürüp koyam. Oturgun aytıp. Hazır mı? Дуслар, менің ғорурлығым ішіме сыймай, көрәсіз, мен бірінші келдім. О, рахат. Поздравляю, малай. Рахмет. Мен екінші екен, менің 44-ші. Сен ничәйсең? Сен қоясың? 11. Аллага шөкер, мен 7-нче. Әйттек бит, Аллага шөкер бит инде. Менә инде хөрмәтле дуслар, рәхәтләнеп йөрдек. Хәзер утырып, әйдә Илназ бер уртага салып сөйләшергә. Ничек синең кайфларың, хәлләрең соңгы арада ниләр? Җимереп, ниләр майтарып йөрисең? Хәлләр Аллага шөкер, Айбулат, рәхмәт. Тагын бер кат инде барчагызны сәламлыйм. Телевизор караучыларына. Менә матурын әйттереп, теге урысча әйтмешек гонка оештырып кирдек тизгәрә. Молодец, син беренче килдең. Мин шулай әйткәнемчә 7-нче килдем. 7 саны булгач менә ялгансыз, менә каягызда язылган. Булай соңгы араларда нәрсәләр җимертәсен дип, менә әле кем әйтмешә әйтеп кенә киттем бит инде, арчадан кайтып килеш, җиләкләр җыйдык, бераз гына мунчага миндекләр җыйдык. Ну әле бар кирәк әле. Тагын җыярга Алла бирсә, бу инде бу җыйганнар гына кышка җитми әле.
Соңғы араларда былай неге килгәндә инде иҗатка килгәндә менә клип төшереп йөрибез. Клипны төшереп бетердек дип әйтергә дә була. Бераз гына инде кичкенә нюанслары калды. Бәлкем әле ул нюансларда бәлкем кирәк чыкмас. Шуңа күрә инде менә шу июль айында Алла берсә яңа шул җимешем дигән дуэтка без инде клипны төшереп бетереп, Гүзәлне дә, мине дә теге яңа образда Алла берсә күрсез дип ышанып калам. Яхшы. Концертларга килгәндә ничегрәк? Алга таба концертларыгызны әзерлисезме? Программалар ничегрәк? Менә концертны турында инде бүгеннән элек ничектер бер аратна кала, бер ай кала гына борчыла башлыйдыр. Бу соңгы елларда инде концерт мәсьәләсенә иртәрәк тотынырга уйладык. 7 октябрьдә Алла берсә инде безнең менә бергә тормыш корып җибәргәнебезгә 10 ел була. Һәм шул вакытта менә 7 октябрьдә безнең филармония концертлар залында үзебезнең 10 еллыкка концерт оештырабыз. Һәм инде безнең әле теге парлы Алла берсә ниләр кунакларыбыз да булачак. Менә именно шушы концертка әзерләнгән. Инде яңа җырлар эшлибез, яңа җырлар бар, Аллага шөкер. Әле бөтенесе радиода яңгырамаса да берәм-берәм генә инде менә халыкка ишеттерә башладык. Иҗатка килгәндә шулай. Менә әле сорамакчы гына Казан тамашачысын сөендерәсезме дип. Димәк 7 октябрь көнне, әйме? Көтәсеңме менә әйдә камерага карап көтәм мин? 7 октябрь көнне хөрмәтле яраткан тамашачыларыбыз, кемнәр безнең иҗатыбызга битараф түгел, яңа җырларыбыз белән сезне сөендеребез. Булган инде сез ишетеп өлгергән җырларны да ишетерсез. Һәм гомумән алганда әлеге концертта без теге сюрпризларда әзерләдек. Әйткәнемчә инде парлы безнең кунакларыбыз да булачак. Әлегә әйтмим кемнәр икәнен. Концерт якыная башлагач, вакыты теге датасы якыная башлагач, инде шул вакытта ишетерсез, белерсез дип ышанып калам. Менә үзем дә киләм әле Алла берсә карарга, яме? Менә яңа җырлар дидең бит инде, син аны үзең яздыңмы яки башка авторларны кыба? Гомумән алганда Байбулат күбрәк җырлар үземнеке үзем җатканы, башка авторларның җырларында җырлыйбыз, аларда бар репертуарда. Сүзләргә килгәндә инде авторлар төрле кешеләрнең җырлары бар, сүзләре бар. Булай көйләренә килгәндә инде үземнеке, күбрәк үземнеке. Менә ул көйләреңне башкаларга биргәлисеңме? Менә әгәр дә мин сорасам, менә Илназ синең көең ошый, миңа ошоймы? Әлбәттә бирәм, бирмәскә инде бүгенге көндә репертуарда. Сразу әйтим менә. Менә безнең күпме нәрсәле шахитләребез әйе. Бөтен шахитлар алдында әйтәм, бирәм, сорасаң, без проблем бирәм. Гомумән алганда бүгенге эстрада килгәндә күп кенә җырчылар. Мин инде теге мактанырга хакым бар, конечно. Но әмма ләкин теге горурланып кына әйтә алам, горурланып мактана алам дип әйтсәм дә булаймы. Менә Раяз, Филус, Алина Даутова һәм башкасы. Бар, бик күп җырчылар бар. Менә Ландыш Нигъмәтҗанова тагыннан да санап китсәм бихисап инде. Менә шуңа күрә бик гурланам алар белән, һәм алар менә мин теләгәнчә, мин теге ишеткәнчә ул җырларны шул дәрәҗәдә җырладылар һәм җырлыйлар да. Шуңа күрә рәхмәт аларга барсына да. Шушы түгелме ни бәхет, әйме? Әлбәттә, менә бәхет үзе шушы инде, дөрес. Менә беләсең, Илназ, шәхсән үземне кызыксындырган бер сорау бар, әйме? Бер елны бит Ялнаяклы кыз дигән нәфис фильмда төшкән идең син. Менә шул вакытта, шул вакытта кайтып килгәле, шул вакытта Илназ Баһавиев исемле егет ничек килеп эләкте әлеге сериалга? Бу инде бик күптән булды дип әйтергә була. Без бу Ялнаяклы кыз сериалын моны инде Нурания Җамали, аннары Раушан Шәриф, менә алар инде аның төп авторлары дип әйтергә була. Инде әлеге ШТНВ проекты белән эшләнгән киноларның берсе бит инде ул сериалларның берсе булды. Беренчедән әлеге кастинг, булар зур итеп кастинг оештырдылар. Буларга кирәге шушы спектакльгә, шушы сериалга кирәге гармонда уйнап җырлый белүче. Менә шушының мин үземнең инде шушы сәләтем булу сәбәпле бардым, уйнап җырлап күрсәттем, һәм алар мине бер сүзсез дүрт аяклап, дүрт куллап кайтмышы шулай сыра алдылар. Аллага шөкер, шушы сериалда катнашып инде мин күп кенә шушы халык арасында ни алдым инде үземә, танылу алдым дип әйтергә була. Миңа бик тә ошады. Мин инде әлдә аларны күргән саен сорап җөрим. Нурания Җамалиләрне әйтәм, тагын кинолар, спектакльләр санатмагыз инде безне дип инде. Но алар инде күрәсең, теге яңарак образлар, яңарак кешеләр эзли торганнардыр, чөнки без инде хәзер эстрада балкыгач, һаман саен теге кинода да шул икән, эстрада да шул икән, җырлый да икән, бу фәлән дә икән дип теге бәлкем үзләренең шундый бер бардыр инде ниләре, критерийлары. Шуңа күрә менә ул Ялнаяклы кызны без инде төшердек Кайбыш районының Кушман авылында. Бик күңелле булды, шуның хәтле рәхәт булды. Без аны мәктәптә дә төшердек, Алмагачлар арасында төшердек. Чишмә буенда да, күпер янында, атта да җырдык без анда. Малай, рәхәт күңел чаклары. Ул вакытта инде действительно мин әле Илназ Бах түгелем, Илназ Баһавиев дип ул вакытта җырлыйлар инде. Аннары Бах дигәннең аның тагын шул бер сәбәбе бар. Безнең инде театрда уйнадык без. Безнең институтта Мизгел яшьләр халык театры бар, аның җитәкчесе Җаббаров Марсель Бакирович бик күп еллар Тинчурин театрында хезмәт иткән, хезмәт куйган кеше.
40 елдан артык. Һәм менә ул шушы безнең үзебезнең Мизгел яшьләр халык театрын җитәкләп алып барды. Бүгенге көндә дә җитәкләп алып бара. Шул вакытта нидер түгел Камал театрында без инде зур залда 40 казар артыннан дигән спектакльне уйнадык. Һәм мин шушында төп рольне Малик балта остасы, иле салып йөрүче балта остасы Малик ролен уйнадым. Аны кайчандыр заманда Халил Махмутов уйнаган мәрхүм, урыннары җмакта булсын. Менә шушы роль миңа эләкте һәм шушы роль белән бөтен Татарстандагы институтлар арасында, бөтен югары белем бирү уку йортлары арасында мин беренче урынны яуладым. Шушы за самую лучшую мужскую роль дигән номинациядә миңа анда бүләкләделәр инде яхшы гына. Шуннан шушы спектакль беткәннән соң Марсель Джабаров җигереп чыкты да инде ул бит инде төп режиссер буларак бөтен артистларны таныштыра башлады һәм ахырда инде төп рольне башкарды Илназ Бах дип әйтүе булды. Бүтән миңа исем белән дәшкән кеше булмады инде бетте. Бүдән Бахавиев бетте шуның белән, име? Шуның белән шул. Менә әгәр дә алга таба да чакырсалар, киноларда төшәргә, киноларда, спектакльләрдә барасыңмы? Теләгем бар, теләгем зур. С удовольствием. Беләсеңме, күптән түгел генә диплом якладым. Мин бит белмим хәзер режиссер. Шуңа күрә, если что, менә и всё, менә сөйләштек. Менә күпме шагыйрь икенләтә уже, име? Миннән җыр, синнән роль. Миннән роль. Всё яхшы сөйләштек. Миңа бу ошый. Менә ул вакытта син бит инде студент чагында төштең бит инде бу фильмнарда, шулаймы? Ул вакытта, менә син укыган вакытта сине күбрәк ничек җырчы буларак беләләр идеме? Яки инде актер буларак кабул итәләр идеме? Ну, менә җырчы буларак дигәндә мин инде аны хәтле таныла алмасам да, ул минем иң беренче чыгарган җырларның берсе аңлай йөрәгемне. Сүзләрендә киендә үзем җаткәне, мин дә аны булай әллә ни зур булып китер дип уйламаган идем. Менә ул җырга да хәзер 15 елдан артык вакыт чамасы узды. Бүгенге көндә дә ул җыр актуаль дип әйтергә. Ул вакытта менә ул җыр радиода яңгыраганда мине белмиләр, мин җырлый дип. Кемдер беләдер, кемдер белмидер. Менә мин дә бик күп кешеләрнең телефоннарында ишеткән булды. Будильникка куялар, балалар җыклатабыз диләр инде. Балалар тыңлый бу җырны дип инде бик күп әйтүчеләр булды. Үзләренең уңай фикерләрен әйтүчеләр. Бик күп кешеләр килде инде. Нәкъ минем турында язгансың икән бу җырны, минем тарих битләрен алгансың син, менә минем тормышымнан алгансың бу җырларның сүзләрен дип инде әйтүчеләр булды. Һәм аны хәтле зур теге менә танылып киткән җырчы түгел әле мин ул вакытта. Мин менә ул җырны язганда 2005 еллар тирәсе. Вот. Анда инде танылу юк, анда менә шушы җырны җырлаганнан соң гына мине каядыр сәхнәдә әйтегәндә, каядыр нидер бер мәҗлестә, бәйрәмдә җырлаганнан соң бәтәш, синмени ул бәтәш, бу җырлыймыни аны дип бармак төртеп көмәкмеши шаккатып. Менә генә китте инде, име? Шуннан соң инде мин Барс Медиа компаниясына килдем. Анда шушы Йолдызлар фабрикасында катнаштык. Без инде гомумән башта сәфәр төркеме белән идек. Безнең бары менә шулай 6 җегет без инде сәфәр төркеме белән бик күп кенә районнарда, республикабыздан тыш районнарда, төбәкләрдә чыгышлар ясадык. Без бик уңышлы гына бара дирек, әмма ләкин инде төрле сәбәпләр килеп чыкты. Җегетләрнең дә шуннан соң инде кайсы башка бизнес буенча китте, кайсы төзелеш буенча, кайсы кибетләр, ниләр дип инде. Мин инде шушы сферада калдым. Һәм шушы Барс Медиа белән яңадан инде без теге алар белән контракт заключать иттек. Минем белән аерым менеджерчы буларак алар инде миңа бик зур ярдәм иттеләр дип әйтергә. Шуңа күрә Барс Медиа компаниясына да бик зур рәхмәтне җиткерәсем килә. Һәм бүгенге көндә дә без алар белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Концертларда, сольный концертларда да, күмәк концертларда да алар миңа тәкъдим ясап тора. Мин алар тәкъдименнән теге баш тартмаска тырышам. Илназ, быел бит инде ТМТВ премиясын тапшыру тантанасында сиңа бик кирәкле номинация бирделәр, име? Герой ата, елның герой атасы. Менә бу әйбергә ничегрәк, ниндирәк реакция булды башкаларда, якыннарыңда? ТМТВ премиясына ләгү ул действительно бу соңгы елларда инде ул теге кем өчендер кыенлаша башлады. Менә без Аллага шөкер шушы үзебезнең әле маркабызны төшермибез. Шушы премияларга, шушы татар җыры фестивальләренә чакырып торалар, дәшеп торалар. Шуның өчен бик зур рәхмәтле. Теге премияның номинациясына килгәндә герой ата дип мин инде шуның хәл үземнән әллә ни герой ата дип санамас идем. Ул герой ата ул
Наверное, скорее всего, герой ана буларга тиештир ул ниде бу урында минем урында герой атага килгәндә мин теге бар бит ул миннән дә әле күбрәк балалар табыша. Менә мәсәлән Ринат Валиевның анда 8-9 бала име, кемнәрнең 4-5 балалар бар име. Шуңа күрә мин теге шуның хәле күкрәк киреп мин герой ата дип аны хәл итмәсем. Аллаһка шөкер, 3 малайыбыз бар. Менә берсе янында Камил, икесе яни Сиянда әлегә алар белән матур итеп тормыш курып яшәп ятабыз. Дөрес тәрбия бирергә тырышабыз инде. Анда барсак, монда барсак, әзрәк кенә сүккән чакларда була, мактаган чакларда була. Шуңа күрә теге нәрсә дип әйтик инде. Герой ата, герой ана дигән исемне тормышта әгәр дә инде кирәк һәм бирелә торган итеп саны дөрес кирәк һәм бирелде дип әйтергә кирәк булса, мин уйларым аны балаларны үстереп бетергәннән соң инде карар чыгарга. Алар кеше иткәннән соң, аларны сау сәламәт итеп үстергәннән соң. Хәзергә генә әле алар кичкенә балаларны ясап, үстереп, кем әйтмеш әле бу яшькә генә җиткерү, әле мин әле шуңа хәле героизм дип санамасым. Менә гаилә турында сүз китте инде хәзер. Әйт, менә ничек гаиләңдә ничек хәлләр, гүзәлнең хәлләре ничек, калган ике малайның хәлләре ничек? Менә монысының кәефләре шәп күрәбез име? Безнең белән килде монда. Һәм инде гомумән сорыйсы килә, менә шу егетләр сеңелкәш сорамыйлармы соң әле? Сеңелкәш сорыйлармы дип. Камил, сеңелкәш кирәкме сиңа? Уйлаштыргаларга. Моны нәрсә дип әйтим, бездән булмады инде, бездә малайлар гына булды хәзер. Сеңлекәшкә белмим тагын. Мен үзе каршы түгел дөресен әйткәндә. Ничә бала булса да һәрбер бала үз ризыгы белән туа. Шуңа күрә малайларга, балаларга килгәндә инде икесе менә әле балалар бакчасында җырлыйлар. Алар шунда калды. Инде Камилнең мәктәп белән теге каникуллар башлангач, мәктәпне тәмамлагач, 1нче классны менә гармунда инде матур гына әйтеп 1 ел дәврендә 7-8 ки өйрәнеп, гармунда матур гына әйтеп инде уйный әйткәндә бик күп кенә конкурсларга барып җиңүләр яулады инде, 1нче урыннар алып кайтты. Бассейнда су кыйнап 1нче урыннар яулап алып кайтты. Ничәдер теге күмәк ниләр эстафетный ниләрдә инде ярышларда. Шуңа күрә гүзәл килгәндә инде менә без монда җиләк җыярга кайттык та инде. Минлек җыярга кайтып киттек аша. Гүзәл инде бераз илләр җыштырып калган иде. Шуңа күрә әлегә хәлләрен әйтә алмыйм нәрсә икәнен. Игә кайтып күрдек. Шалтыратып әйт безгә. Камил бит инде менә без теге синең Instagram'нан карыйбыз име? Анда бит инде үзенең мәктәбендә дә атказанган җырчы булып беткән, атказанган артист булып беткән, шулаймы? Җырлыйлар алар, бийләр, уйныйлар алар. Алга таба үзенең менә ничек аны сәхнә белән бәйлисе килмиме үзенең тормыш юлын? Дөресен әйткәндә гармунны бик яратып, башкара гармунда уйный, дәресенә йөри, калдырмый. Грамматикасында өйрәтергә тырышабыз инде. Әле ул теге наслык кына уйнау бит. Үзе бер әйбер булса, грамоталы да булырга кирәк. Бирок шуңа күрә укытучысы да бик хөрмәт итә, бик ярата. Аңарчы булган инде укытучының аңарчы булган укучылары, тоже шулай көчле гармунда уйнаучы укучылары инде мәктәпне тәмамлап чыгып киткәннәр. Хәзер ди бөтен өмет Камилдә инде ди. Анда бар башка балалар да бар ди инде. Алар да уйный ди. Ну, Камил хәтле булдырышлар әле әзрәк дип әйтә инде. Әллә мактый, әллә жәлләп әйтә кем әйтмеш. Ну, шуңа карамастан Камилнең үзенең менә күңеле тартылып тора. Инде ит улды ул гармуннар, баяннар белән әле күптән түгел. Менә Тальян да кайттык, Тальянда да матур әйттереп башкара. Әле җолда кайттышлы менә арып киткән әле бераз. Булай күңеле тарта. Аллаһка шөкер, киләчәктә сәхнә белән бәйләрме, бәйләмәсме? Мин аңа нәрсә дип әйттем? Улым ни дип әйттем мин аңа? Белемең технически булсын. Эме, ниндидә вузда укыймы, каядыр индидер техник институтларда укыймы, педагогика институтларында укыймы, безнеңездән китәме? Иң мөһим анда түгел, мәйтәм, син любой өлкәдә эшләсәң дә, мәйтәм, баян әгәр дә синең кулыңда була икән, син мәйтәм һәр вакытта да коллектив эшендә булачаксың һәм бөтен кеше дә синең авызыңа карап торачак. Ул дөрестән дә шулай, мин чөнки мин аны үземнән беләм һәм үзем дә шушы тормышта шушыннан үтеп барам дип әйтәм. Шуңа күрә мин аны гармунда уйнавын сәхнә белән бәйләнерме, бәйләмәсме әйтә алмыйм. Но гармун үз өчен. Камил, синең баянчы гармунчы буласың килә индеме? Не знаю. Ну, ошо инде сиңа гармунда уйнавыймы? Ә үскәч кем буласың килә син, белмисеңме әлегә? Ялда бар инде, футболист та булам диде ул, летчик та булам. Ай сайын үзгәреп торадыр име? Янсы бар инде. Ну, самый главный, гармунда баянда уйнаса, һәр вакытта да коллектив үзәгендә булачак. Илназ, менә хәзер Instagramга сәяхәт дигән бер кечкенә генә рубрика кебегә әйбер безнең име? Менә син Instagramда 40 меңнән артык язылышың бар име? Подписчиң бар. Син үзең беләйдеңме әле? Менә күзәтеп торам бит инде, әзме күп булса да. Но гел анда Instagram белән мин дөресен әйткәндә телефонда белән әллә ни бик теге ни түгел. Һәр вакытта, кай вакытта кеше бит инде хәзер Instagram белән бәйле бөтен тормыш бар, яме. Әз генә нәрсә генә эшләгәнем булса да, нәрсәдер эшлисе алдыннан тиз генә төшерә. Минем искә төшсә төшерәм.
Unutulsa, мәйтәм, төшермичә дә калдым инде шуны дип, бераз үкенечле була. Но мин теге менә тиз-тиз генә андый блогер түгел инде сразу. Менә кул астында телефон ләгә икән, әле аны сиңа кирәк булганда зарядкасы биткән була. Менә әгәр дә инде бар да яхшы булса, телефон зарядкасы булса, исемә дә төшсә, шул вакытта күрсәтә торган бер төшерә торган әйберем булса, мен аны күрсәтәм, төшерәм инде. Булай дөресен әйткәндә бик әллә ни дус түгел мин. Инстаграмга мин берәр атна кермәскә магу. Шунда я кайбер көне буе ятырга магу шунда. Менә шулай да ничегрәк менә шулай 40 меңгә хәтле менеп җитте. Ләкин син үзе яки син үзеңдә бик теге туймадың. Үзем дә белмәдем минем башта әзә. Мин аны дөресен әйткәндә элек аңламыйдыр инде. Кая икәнсең моның ниләре теге язылып барасың подписчиклар дигән. Языламы? Мин аны теге санын артканын бер дә артыннан теге нитеп барганым юк иде. Тикшереп барганым юк иде. Аннан соңрак соңгы шушы берничә көн эчендә генә карадым да, действительно 40 меңгә якын кеше бар. Менә бүгенге көндә бит инде бик актуаль, бик популяр сорау. Instagram белән рекламалар ясап теге акча эшләгәнең бармы? Юк, аның белән андый әйбер белән занимаскан. Әйтеп бетердем бит. Мин аны даже хәзер теге кайбер кешеләр бит инде бушка яшьләр дип әйтәсең, диме? Теге дип әйтеп була теге төшереп кертәләр дә бушка ашыйлар мәсәлән, төшереп кертәләр дә бушка йоклыйлар име? Андыйга ниләр бар, чөнки теге үзебез изләнеп түгел инде ул. Андыйга үзләр тәкъдим итә, уйма? Тәкъдим итә, мәсәлән, менә ул ролл иманнардан каядыр теге тәм-тәм ризыклар инде буенча киләләр дә инде. Мин каршы түгел инде, раз алар рәхәт бит, име? Алар тәкъдим итә, алар үзләре алып килә, шуны име безгә бит иң авыры ашыйсы гына кала. Аннан соң инде рекламага шулай берне чирегез әле, пожалуйста, безнең турында да бер-ике сүз әйтегез әле дигәч инде, аның бернинди авырлыгы юк. Ул яктан килгәндә дә не инде теге займаза счет була бит инде. Бартер була инде. Ие. Илназ, мин хәзер күрсәтәм безнең татар эстрадасының теге танылган кешеләрен, йолдызларын, җырчыларын, алып баручыларын шулаймы? Коллегалар, безнең коллегалар, син шуларны син әйтеп китергә тиеш булачаксың. Бу кеше белән сине нәрсә бәйли? Нәрсә булганы бар, нәрсә булганы юк? Аңлаямы? Сөйләштекме? Давай, Аллаһ тапшырды. Беренче кеше менә бу безнең кем? Бу безнең Айваз Садыров, бу инде Татар радиосының баш мөхәррире. Бу Айваз Садыров белән нәрсә мин ялгый, без якташлар. Ул Арчаныкы, мин Арчаныкы. Һәм инде теге журналист, алышмасам, ул бит журналистиканы битергән, КГУ, безнең инде шушы гомумән алганда мин КГПУда укыйдыр идем, хәзер инде КГУ булдык. КФУ. КФУ булды, шуңа күрә шул яклар бәйли торгандыр дип әйтәм инде. Һәм инде теге бергә аралашу, шушы эстрада өлкәсендә бергә эшләү безне берләштерә. Бу фотолар очраклар рәвештә генә алынган яме, шуңа күрә теге башына бар икән. белмим, ансын үзеннән сорасың яме, Арчага кайткач. Яхшы. Монсы кем? Илдар Рахматов белән инде менә Барс Медиа компаниясына килеп керү белән шушы әйтегенде бергә эшләү дәверендә матур иттереп без иҗат иттек. Илдар инде ул теге минем хатын Тукай ягыннан, ул бит Быерган авылыннан, минем хатын Тукай районыннан, Ерыклыда бүгенге көндә Иске Җирекле дип әйтәләр инде аны. Шул Иске Җирекле авылында яшиләр, әти-әниләре, байби белән бабай. Шул ягы берләштерә. Аннары бик күп тапкырлайм шу татар җыры фестивалендә, TMTV премияларында бергә күренергә, бергә чыгыш ясарга насыйп булды. Шуннан соң яны 2 малай бар, шу берләштерә. Чираттагысы? Әбринең бүген туган көне. Шуның Әбри белән инде без нәрсә дип әйтим? Миңа калса Петр, име? Петта, аннан соң сәхнәдә, беренче шу ягымлы яз фестивальләрендә, студенческий весналарда, фәләннәрдә, менә шул вакытларда без инде теге бер-беребезне белеп, танып, аннан соң ул иң беренче даже минем телефонда һаман да язган, әле үзе күргәчтә бик шаккаткан, Данияр Диджи дип язган анда минем. Ул менә шушы 2000 5ләр микән, 6лар микән менә шул вакытларда эшләде. Без инде шул вакытларда инде элемтәгә кереп, бер-беребезне теге дус мөнәсәбәттә яши башладык. Ул вакытта менә диджей ул. Һаман миндә Әбри дип язылган, Данияр Диджей дип әлдә язган. Шул елдан бирле. Менә шул берләштерә. Дуслык берләштерә. Ләйсән Гимаев белән безне дуэт берләштерә. Без инде матурган әйтеп белән дуэтлар җырлаган идек. Үзе муслим кызы инде ялгышмасам бүгенге көндә Биектау тирәсен әтиләре, әниләре Биектауга күчеп килде. Үзенә килгәндә инде менә безне берләштерә 3 бала, минекендә 3 малай, аларда 3 кыз. Бәлки кудалар булырлар, әйме? Кем белгән, бирсен Ходай. Дальше барабыз. Гүзәл Уразова белән без нәрсә берләштерә дисәм, беренче шул сәхнә эстрада. Икенчедән менә мин бер әйтәсе сүзем бар, синнән соң әйтермен, әйдә. Безне бер нәрсә хатыннарның исеме берләштерә инде. Шуннан соң шулай 3 бала, аларда бездә дә тагын нәрсә берләштерә соң тагын безне. Мин менә бер фотосуратны күрдем Instagram шилтәрендә, сез бит бергә бик
дәрәҗәле исем алырга бардыгыз бит әле. Бар, янсында бар. Без инде менә шу хөкүмәтебез тарафыннан исемнәрне алырга барган чакта менә аның тормыш иптәше Илдар Ландыш Имаджанова һәм мин Гүзәл белән матур иттереп шулай иттереп шушы исемне алырга бергәләшеп бардык. Хәйе, дөрес. Алга таба. О, Вадим Захаров, нәрсә берләштерәсәң, бу минем күрше. Ие, күрше домнарда торабыз, очрашкалыйбыз. Аннан соң инде безне нәрсә берләштерәсәң, без инде кыш айында, ел фасылында имә кыш көне без инде бергәләшеп мунчага җыри торган идек. Ие, менә шу. Сырлары матур. Алга таба барабыз. Раяз инде, Раяз белән нәрсә берләштерәсәң? Родительский комитет. Раяз белән безнең беренчедән инде малайлар бер класста укый. Без үзебез инде шушы Пиз университетта укып, дус мөнәсәбәттә, шуннан соң Арша педагогика көллиятендә укыды бит инде. Шул вакыттан бирле безне төрле мәҗлесләрдә, төрле бәйрәмнәрдә күрергә туры киләдер, күршегә туры киләдер. Шуннан соң инде Раяз белән килгәндә, Раязга инде менә минем бүгенге көндә иҗат иткән җырларым арасыннан Раяз 2 җырны җырлый име. Шул ягы да берләштерә. Һәм гомумән алганда без аның белән менә төше каягына күрсәк тә бер-беребезгә карата шуның хәтле открытый душой имә безнең дусларыбыз бар, бергә уртак дусларыбыз бар, һәр вакытта да безне очраштыра торган, шуңа күрә менә шул. Камил беләсең, бу кемнең әтисе? Рамазанның. Менә Камил дә белә хәтта, күрдегезме? Менә Илназ хәзер камерага карап безнең түгел, үзеңнең тамашачыңа, үзеңнең теге фанатларыңа, син яратып караучыларга, тыңлаучыларга үзеңнең рәхмәт сүзең белдерсәң була. Рәхим ит. Мин чын күңелдән беренче чиратта TMTV каналына рәхмәтле, менә шундый матур иттереп теге бөтен эштән аерып бер нәрсәгә дә карамыйча, үзегезнең дә вакытын җәлләмичә, минем дә вакыттан тиз генә аерып чыгарып, менә шундый җиргә китереп очрашу ясаганыгызга бик зур рәхмәт. TMTV каналына алдагы көннәрдә дә, алдагы елларда да уңышлар телисе килә, иҗат уңышлар телисе килә, һәр вакытта да TMTV каналының тамашачылары артсын дип телисе килә. Безнең яраткан җырчыларга, безнең яраткан тамашачыларга, безнең җырларны яраткан тамашачыларга, безгә битараф булмаган тамашачыларга телисе килә инде гаилә бәхте. Менә кичә генә гаилә көне булыбызды, ансы кирәк буламы, юкмы? Кичә булмады инде, я. Менә әле күптән түгел генә менә гаилә көне булыбызды бит, имә шушы гаилә бәхте телисе килә, гаиләләрне яратырга кирәк, гаиләләребезне саклыйк, югалтмаска ясын һәрберегезгә. Концертларыбызда очрашыйк, безнең җырларыбызның сезнең күңелләрегезнең хуш килә икән, әлбәттә без шуңа сөенәбез генә. Сез безнең җырларны яраткан саен, без күбрәк иҗат итәсе килә, күбрәк эшлисе килә һәм күбрәк сезнең янда буласы килә. Шуңа күрә Алла теләсә, Ходай кушса, менә сезоннар башлану белән сезнең белән очрашу көтеп калабыз. Без сезне бик яратабыз. Үземнең гаилә исеменнән дә, малайлар исеменнән, шәхсән үзем исеменнән, әти-әниләр исеменнән, абыйлар исеменнән сезгә бик күп кайнар сәламнарны җиткерәм һәм бик күп итеп рәхмәтләремне җиткерәс килә. Без сезне яратабыз. Бергә яшик, матур яшик, рәхәт яшик, җырлап яшик. Ура, менә шундый күңел нотада инде бүгенге әңгәмәбезне тәмамлыйбыз. Рәхмәт Илназ килгәнеңә, Камил сиңа да рәхмәт килгәнеңә. Яме, алга таба уңышлар телибез, иҗат эшмәгә саекмасын, бергә яшик, аерым торык дип тәмамлыйгын. И шуны гына әйтергә атканбыз, бүгенге менә шу безнең очрашуда шулай ук зур өлешен керткән Форсаж шушы күңел ачу үзәгенә бик зур рәхмәтләребезне җиткерик. Чөнки теге күптәнге кичкенә вакытта хыялланган шу гонкалар дип әйтгәндә, гончы машиналарда йөрү, шушы картингларда йөрү безгә хыял тормышка ашырганнар өчен Алла рәхмәтләр яусын. Рәхмәт бик зур, шоу-биз, без йолдызлар турында барысын да беләбез. Менә шундый хәлләр, дуслар. Алдагы атна тагын нинди яңалыкларга бай булар? Гадәттәгечә, якшәмбе кичендә белербез. Бүгенгә мин, Рената Тей, сезнең белән саубуллашам. Покалар.